Абдулла Тукай ул татар халкының сөекле улы, шагыйрь генә түгел, мин аңлаганымча ул Тукай бөтен дөнья күләмендә татар телен, татар мәдәниятен дөнья күләменә бастырган мәрхүм олуг язучыбыз. Мин бик тә иртә яшь чагымнан бирле Тукай мәдәниятен, Тукай шигырьләрен, аның әдәбиятын өйрәнгән кеше буларак, үзем тюрколог булсам да, татарлык белән элемтәләрем булмаса да, нәселдән өйрәнеп ятам. Шуңа күрә ничә елдан бирле Тукайның изләреннән Казанга да еш кына йөргәнем, килгәнем бар. 110 еллыгына да килгән идем, 125 еллыгына да. Шуны гына әйтәм, Тукай татар халкының символы булып тил пәйгамбәре дигән сүзне әйтер идем. Тил пәйгамбәре. Ул тилне байытып, халыкның миенә керткән һәм үз аң керткән мәрхүм шагыйрь. Шуңа күрә татар халкы киләчәктә дә мәңге яшәячәк икән, Тукай аркылы яшәр дип уйлыйм. Дөньяда телләрен югалткан бик күп халыклар бар. Мин татармын, мин төрекмен дигән сүзләрне бүтән телләр белән дә сөйли алалар. Ләкин ул бүтән тел белән сөйләгәндә, тел биткәч, халык та биткән сүз була. Лингвистикада, гомуми лингвистикада бөтен дөньяда телләр үлү вакыйгасы дәвам итә. Ничә меңләп тел үлә, халыкларның телләре үлә. Милләтләр исән вакытта да телләре үлә ала. Шундый куркыныч бар. Ул бөтен төркиләр өчен бар. Исәпләүләр буенча дөньяда 100 миллиондан кечерәк халыкларның телләре калмаячак 21 асырның азагына кадәр. Шуңа күрә татар халкының да киләчәктә теле бар булсын дип Тукай мәдәниятенә, туган тел мәдәниятенә кочаклап, шул нигезләрдән файдаланып, киләчәк буыннар өчен һәрхәлдә татар яшь буыннарын үстерергә кирәк дип уйлыйм. Ул Тукай инде әдәбиятчы гына түгел, мин бер хезмәтемдә язган идем. Тукай турында язган хезмәтемдә шагыйрен байрак ясаган милләт татарлардан сүз әйткән идем. Байраклар булмаганда, дәүләтләр булмаганда тел була, шагыйрь була.